Здравствуйте, гости дорогие! Тарихта biz izlibіз бәйгісі қонақларын жер бию ипи-тұз білән қаршылайлар. Зейнің қызмет сүйушен бар яқтан болған ғойлелері білән таныштыралар. Россия. Вот семья Захаровых из этой организации, очень дружная семья. Энергетик мәдәният сарайы залында бәйгедә катнашучылар нәселләренә хас традиция, шәҗәрә агачын һәм яратып пешерелә торган ризыкны комиссиягә тәкъдим итәләр. Бусы безнең җигәреп җөргән аттың итеннән ясалган шужык. Менә шушы түгәрәк ризыкны ясагач, әнием мәрхүмкәем әйтәләр, җыелып утырыгыз балалар, рәхәтләнеп ашагыз. Бердән булыгыз, бергә җөрегез, шунда гына спорт алга бара. Сормашбаш авылыннан Гыйниятуллиннар гаиләсе исә игенчеләр династиясын тәшкил итә. Гаилә башлыгы 3 уллары да елын-елга кырда икмәк суктыруда катнаша. Нәсел агачын төзегәндә 7 буынны табуга ирешкәннәр. Минем тормыш иптәшем дә механизатор, 3 малайыбыз да механизатор. Без бүгенге бәйрәмгә кыймаклар, дурышмаклар, ипиләр алып килдек. Чөнки алар барысы да оннан әзерләнә. Укытучы, янгын сүндерүче хезмәтен сайлаган Ермолаевлар гаиләсендә һәр православие бәйрәмен зурлап үткәрәләр. Аеруча Мойша бу масленицаны көтеп алалар, шартына китереп уздыралар. Такая традиция для нашей семьи – это масленица. Мы ее очень все любим. И каждый год наша семья ее справляет у себя дома. Әхмәт авылыннан Хамматовлар гаиләсе фестивальгә ныклы әзерлек белән килгән. Һәр бәйрәмдә борай бәлешеп пешерү аларда матур традиция. Комиссиягә дә мул өстәл, әби-бабайдан сакланып калган кадерле ядкәрләрне тәкъдим итәләр. Яшь булсак та, biz инде үзебезнең династиябезне карый ясый башладык. Борай бәлеше пешереп килдек, бик тәмле. Аны безнең әбиләребез, бабаларыбыз пешергән. Тарихта без излебез республика бәйгесенең район этабында 10 гаилә чыгыш ясады. Конкурсның беренче өлешендә үз гаиләләренең милли ризыгын, нәсел шәҗәрәсен тәкъдим итсәләр, икенче этап сәхнәдә дәвам итте. Һәр гаилә үз нәселенең килеп чыгышын риваятләргә нигезләнеп сәхнәләштереп күрсәтергә тиеш иде. Фестиваль родословной эхо веков в истории семьи проводится для того, чтобы показать, какие же семьи у нас живут по Республике Татарстан, какие обряды они еще сохранили, реликвии, как традиции проводятся в каждой семье. Район башлыгы исеменнән урынбасары Петр Уразайкин конкурста катнашучыларны сәламләп, зәй тырыш гаилә династияләренә бай булуын билгеләп үтте. Очень важно помнить и говорить о традиционных семейных ценностях. Мы рады, что в нашем районе есть такие семьи. Это отличный пример для многих из нас. Бәйге нәтиҗәләре буенча 3нче урында Хамматовлар гаиләсе, 2нчедә Аркадьевлар калды. 1нче урынны Гыйниятуллиннар яулады. Алар район данын фестивальнең төбәк этабында яклаячак. Адилә Борханова, Юлия Казамарова, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре.